Bu konstitutsiyani da men әле бүгенге көндә һич кенә дә начар конституция дип әйтмәс идем. Әле шушы бүгенге көндә төзәтелгән конституциябезнең әле бик күп маддәләре, статьялары гамәлгә ашып бетмәгән. Әлеге дә баягы Татарстанда ике дәүләт теле дибез. Безнең татар хәлдә бүгенге көндә дәүләт тел дәрәҗәсенә күтәрелдеме? Мен һич кенә дә юк дип әйтер идем. Безнең конституциябыз бар икән, димәк безнең дәүләт яралыгыбыз бар дигән сүз. Әгәр дә шушы конституцияны без гамәлгә ашырсак, әкрен дәүләтчелегебезне ныгытып, тагын бер баскычка күтәрелеп, киләчәктә чын мәгънәсендә дәүләткә әверелү юлына басар идек. 1992 елга вариант ул әйткәнемчә әйтергә була, кабатлап әйтәм, мөстәкыйль дәүләт конституциясе дип әйтергә була. Ул конституция бүгенге көндә инде ул дәрәҗәсендә түгел, башка дәрәҗәдә. Ул вакытта без ни өчен кабул итә алдык? Чөнки ул вакытта мәйданнарда 50 мең кеше бездән таләп итә иде. Ул вакытта мин югары совет депутаты идем. Әгәр дә халык таләп итә икән, без халыкның таләбенә берничә дә каршы килә алмый идек. Камилләштерү, көчәйтү дип әйттегез. Ул менә шушы вакытта күтәрелгән әйберләр яңадан кайтырга мөмкинме? Менә Дөнья үзгәреп тора. Дөнья яхшы якка үзгәрергә тиеш. Дөнья үзгәрсә дә ул һич кенә дә яман якка үзгәрергә тиеш түгел. Мин өметсез шайтан диләр безнең халыкта. Әгәр дә без үзебезнең халыкның киләчәген матур итеп күрергә телибез икән, күрергә теләгәнә түгел, безнең киләчәгебез матур булсын дип телибез икән, шушы юлда бик зур гамәлләр кылырга тиешбез. Без барыбыз да, Татарстанда яшәүчеләр, Татарстанда яшәмәүче татарлар булсын, башка милләт вәкилләре булсын. Әгәр дә халык таләп итсә, депутатлар, җитәкчеләр халык таләбенә каршы килә алмыйлар.